Алмаз Зөлфирә. Әлеге ес китмәле матур һәм кадерле көндә, шушы шын мәгънәсендә тылсымлы мизгелдә, без биредә җыелган барча кунаклар сезнең төп сорауларга җавабыгызны ишетәсебез килә. Алмаз Зөлфирә. Мондый җаваплы дөнья алдыннан ныклап уйладыгызмы? Сезнең бергә тормыш куру теләге чын күңелдәнме? Нык тату гаилә төзү турындагы уегыз уртакмы? Зөлфирә, беренче булып син җавап бир. Алмаз, синең җавабың? Әлбәттә, Хәзер гаилә төзүегезне рәсми рәвештә раслау өчен сездән кул куюыгызны сорыйм. Рәхим итегез. Мәхәббәтләрнең сафлыгын билгеләп, туй балдаклары алмаша. Сезнең тормышыгызда шушы туй балдаклары парлы, түгәрәк, матур булсын дигән теләктә, сезгә әби-бабаларыбыздан калган матур гадәт буенча балдаклар алмашырга тәкъдим итәм. Рәхим итегез.